Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Олар мәңгі безнең йөрәкләрдә Йоршолда батырлык орденнары тапшырылды. Батырлык өчен рәхмәт белдерделәр. Йоршолда хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә шәһәр башлыгыннан азык-төлек җыелмаларын тарату дәвам итә. Шимбә көне 24 февральда ипподромда авыл хуҗалыгы ярминкәсе булмаячак. Ел көннәрендә онда Салават кубогы ярышлары уздырыла. Башка шәһәр майданчыкларында ярминкәләр элеккеге режимда эшләячәк. Фермер продукциясын алу өчен Чаллы халкын төзүче стадионы каршындагы Габдулла Тукай яр буенда һәм Южный агросәнгать паркы территориясендә көтәләр. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Йоршолыда батырлык орденнары тапшырылды. Шәһәр мэры кулыннан 9 хәрбинең гаиләсе югары бүләкләр алды. Алар хәрби бурычларны үтәгәндә һәлак булган ватанны саклаучыларның туганнары. Тантанада безнең төшерү төркеме дә булды. Бүген Тантаналар сараенда очрашу бәхетле вакыйга буенча түгел, алар һәлак булган хәрбиләрнең туганнары. Сугышчылар бүләккә батырлык һәм каһарманлык өчен лаек булган. Туганнар әйтүенчә, ватанны саклау кирәк булгач, иратлар шулай карар иткән. Алар өчен туганнары мәңгегә герой булып калачак. Без безнең военнар белән горурланабыз. Аларга вечная память дип әйтим инде русчалап. Тынычласыннар, амин. Ул минем чын герой. Болай гына түгел. Илешин чын герой. Мин аякларына ятып җыладым аның. Бары китә бирде. Чечняда 2 тапкыр булды. Ул минем эксперт-криминалист. Чечняда булды. Монда үзәтләп морская пехотага китте. Севастополдән китте. Сугышка. Чалдан махсус операцияга 2000-нән артык хәрби хезмәткәр китте. Шәһәр башлыгы сугышчыларга мөмкин кадәр ярдәм итү турында сөйләде. Завтра я буду в военном госпитале имени Бурденко для того, чтобы еще раз увидеть наших бойцов, поддержать их и морально, и материально. Мы с группой наших глав городов и районов. Һәлак булган хәрбиләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген без һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнгән тагын бер хәрби турында сөйләргә телибез. Бу Илназ Хәбибрахманов. Күпләр аны игелекле, намуслы кеше буларак хәтерли. Шуңа күрә аның хөрмәтенә Йоршолы медицина көллиятендә герой партасы урнаштырылган. Ул бу белем бирү учреждениесендә укыган. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Илназ Хәбибрахманов әтисе кебек булырга теләгән. Ират Афган сугышын узган махсус хәрби операция башлангач, Илназ икеләнмичә ватанны якларга дигән карарга килде, дип искә ала аның сеңлесе Алия Мусина. Аның хыялы тормышка ашкандыр дип уйлыйм мин. Без аның белән горурланабыз. Илназ Хәбибрахманов туганнары белән соңгы тапкыр 2022 елның 16 октябрендә очрашкан. У них было построение перед вылетом. Ну, собственно, тогда мы и виделись последний раз. Он не стал заходить в спальню, обнимать сына. Сказал, что я еще вернусь, будить, говорит, не буду, иначе он сейчас проснется. И получилось так, что он ушел и даже не обнял ребенка, потому что он спал. 2022 елның 23 октябрендә Илназ Хәбибрахманов һәлак була. Үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнә. Медицина көллияте укытучысы аның ничек хәтерләве турында сөйләде. Его отличало и человеческие качества. То есть было видно, что этот человек воспитан в правильных семейных традициях. То есть Ильназ был очень добрым, чутким и готовым прийти на помощь человекам. Шуңа күрә герой партасы артында да лаеклы студентлар гына утыра ала. Пока с нами рядом Господь и истина с нами, мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Батырлык өчен рәхмәт белдерделәр. 23 февраль алдыннан Чаллыда хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә шәһәр башлыгыннан азык-төлек җыелмаларын тарату дәвам итә. Бүләкләрне 3 районда да, Үзәк, Автозавод һәм Комсомол районнарында яшәүчеләр алачак. Ирле-хатынлы Хафизовлар гаиләсендә безнең төшерү төркемендә кунакта булды. Радик Хафизов һәр вакыт барысыннан да канәгать булган. Әти-әнисен борчымас өчен ул еш кына аларга видеолар җибәрә. Радик Хафизовның бабасы Бөек Ватан сугышында катнашкан. Шуңа күрә ул да соңгы сулышына кадәр ватанны якларга теләп махсус хәрби операциягә китә. Якыннары Радикның башкача эшли алмавын аңлый. Шуларга кереп Миләүшәгә әйткән: Миләүш апа, әнигә әйтмәгез, әни ял итеп бетереп кайтсын. Минем китәсене борчылмасын дип. Менә шунда да ул мине борчымады. Ватанны саклаучы Радик Хафизов хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак була. Шанды, ватан кайдан. Сугыш бетә, победа за нами. Валяй, ватан, победа нами. Ирле-хатынлы Хафизовларга уларның батырлыгы өчен рәхмәт белдергә Үзәк район администрациясе башлыгы килде. Шулай ук ул Чаллы мэрыннан азык-төлек җыелмасын тапшырды. Эдуард Фаттахов сүзләренчә, сугышчыларның якыннары янына бәйрәм алдыннан гына түгел, башка вакытларда да киләләр. С семьями всегда на связи, всегда онлайн, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Поэтому все вопросы мы стараемся и так снимать. И, конечно, когда приходим, если какие-то вопросы вдруг возникают, мы, конечно же, в приоритетном порядке эти вопросы берем на проработку и стараемся решать эти вопросы. Эдуард Фаттахов хәбәр иткәнчә, алар өчен вак сораулары юк. Барлык мөрәҗәгатьләр дә әһәмиятле. Үзәк районда барлыгы 531 хәрби гаиләсе яши. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барлык юратларны да ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Добро пожаловать в Татарстан 2024, Республику достижений, один из ведущих регионов России. Нам есть чем гордиться. И самая главная гордость – признательность наших жителей. После капитального ремонта наш дом стал лучше, чем когда я в него заселилась. А это было 40 лет назад. Ежегодно в республике проводится капремонт жилых домов, преобразование общественных пространств, а к концу 2023 года по программе «Наш двор» по всему Татарстану обновили более 4000 дворов. Все эти проекты – наша общая победа. Это все наш Татарстан.